Шоу телеканалында яңалыклар чыгарылышы, исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Собержанова сәламлим. Иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Газ бистәсендәге 8-2 тулай торагында яшәүчеләр патизларында чисталык булмаудан зарлана. Аны ни өчен җыештырмыйлар һәм моның өчен кем җаваплы? Ләйсән Ханова ачыклады. Фото решена җәтләрен көнкүреш техникасы белән капларга мәҗбүрләр суд приставлары 45-нче комплекска рейд оештырды. Энтузиастлар бульварында биобәдрәфләр булмаячак. Моның сәбәпләрен Гүзәл Шихапова ачыклады. Ихтибар роботлар һөҗүм итә. Чаллы IT паркында бүген роботлар ясау буенча чемпионат үтте. Фото решена җәтләрен көнкүреш техникасы белән капларга мәҗбүрләр. Коммуналчылар суд приставлары белән берлектә 45-нче комплекстагы йортларның берсенә рейд оештырды. Әлеге йортның торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 2 миллион сумнан артып китә. Мурат, Исмаил, да? Кемгә должен заплачивать? Муратовлар гаиләсенең торак коммуналь хезмәтләр өчен 300 мең сумнан артык бурычы җыелган. Шуның өчен электр энергиясеннән да үзгәннәр. Хуҗаларның икесе дә пенсиядә салырга яраталар. Бер пенсия акчасына яшибез диялар. Ирем 3 ел оформитель пенсиясын, паспортын жоғалтты. 3 жылдан соң паспортын алды, пенсиясын оформитті. Мен бір өзім ішледім бір пенсияға. Опекун біздің әлі қызыбыз бар, правнучка бар. Шуңа төлей алмадык. Бір пенсияны қоя білесің. Телевизор есть документы? Бурыч исәбенә алынган милекне бер ай ичендә акча түләп кайтарырга мөмкин. Суд приставлары фатир хуҗаларының микродулкынлы мич һәм телевизорларын конфискацияләде. Управляющая компания белән бергә судебный приставлар бүгенге көндә менә квартирада булган җиһазларны описывать итәләр. Киләчәктә описывать әйберләр сатылачак. Чаллыларның торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре өчен барлыгы 712 миллион сум күләмендә бурычлары җыелган. Шәһәрнең иң ире жилкомсервис идарә итү компаниясе бурычлар буенча беренче урында кала бирә. 2 айлык баласын үтергән хатын-кыз җинаять эшләү вакытында үз-үзен белештерми торган халәттә булган. Исегезгә төшерәм, Мәләкәс Ар-Ягы микрорайонында 29 яшьлек ана баласының кан тамырларын кисә. Аннары шул ук юл белән үз-үзенә кул сала. Бала күп кан югалтудан вафат була, ана кешене коткаралар. Психологик экспертизаның беренче нәтиҗәләре җинаять кылу вакытында хатын-кызның акылга сәламәт булмавын күрсәтте. Ул ни эшләгәнен белмәгән. Хәзерге вакытта хатын-кыз тикшерү изоляторында суд башлануын көтә. Мәләкәс яр буенда тәртип урнаштырырга кирәк. Шәһәр күләм үмә вакытында биредәге мәйданны чүп-чардан арындырганнар иде. Әмма бер айда узмады, шәһәрдәшләр кайнар элемтә телефонына шылтырата башлады. Май бәйрәмнәрендә шәһәрдәшләр бу урынны кабат чүплеккә әверелдергән. Точно мусора нет? Вот эта бутылка здесь не окажется под кустами? Алина Кашапова бүген Мәләкәс яр буена икенче тапкыр кызынырга килде. Әйләнә-тирә мохитне саклау бүлеге хезмәткәрләренә Алина үзем белән артык пакетлар йөртмим, алып килгән әйберләрне барысын да кире алып кайтам ди. Һәм менә яр буенда тәртип урнаштыру кирәк дип саный ул. Организовать субботник. Өмәләр уздырырга, сакчылар куярга кирәк, яки территорияны бөтенләй ябып куярга кирәк. Бирдә сандалия пляжы кебек шартлар тудырсалар, күпкә яхшырак булыр иде. Мәләкәс яр буе пляж өчен көйләнмәгән, әмма бирегә ял итүчеләр еш килә. Май бәйрәмнәреннән соң шәһәрдәшләр Чаллы ТВ телеканалының кайнар элемтә телефонына ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Бүген безнең яңалыклар иҗат төркеме бирегә әйләнә-тирә мохитне саклау инспекторы белән килде. Вы отдыхаете, мусор с собой у вас есть, нет? У нас проводится профилактический рейд, поэтому предупреждаем вас о запрете сброса мусора здесь. Әңгәмәләр белән генә зур уңышларга ирешеп булмый ди белгечләр. Алар Чаллының чиста булуы шәһәрдәшләрнең үзеннән тора ди. Конечно, здесь регулярно проводятся субботники. Биредә өмәләр еш уза. Комсомол районы хакимияте Мәләкәс яр буена зур игътибар бирә, әмма шәһәрдәшләр тиешле дәрәҗәдә тәрбияләнмәгән. Алар үзләре артыннан чүп-чарны да чүплеккә ташлап калдырмый. Әмма бирдә чүп савытлары юк, шәһәр күләм өмәдә җыелган чүп-чарда әле һаман да пакетларга җыелган килеш тора. Гүзәл Шихапова, Гөлназ Хасанова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар.
Подъездыбызга киришле түгел. Безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 8:2 йортында яшәүчеләр шулай дип шылтыратты. Тулай торакта җыештыручы да юк. Гәрчә шәһәрдәшләр моның өчен акча түләсә дә. Проблеманы хәл итүне сорап идарә итү компаниясенә дә мөрәҗәгать иткәннәр. Тик файдасыз. Урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Biz балалар белән урамга чыгабыз. Шушы пычакны суларга мәҗбүр булабыз. Чистартучы юк. Гыз пистәсендәге бу тулай торак бүген ташландык йортны хәтерләтә. Подъездда пычраклык идәннәрнең күптән юылганы юк. Баскыч мәйданчыклары чүп-чар белән тулы. Ой сайын biz түлибез 200 кешедән. Менә без 3 кеше яши 600 дигән сүз инде. Балалар белән чыгар өчен без көн сайын инде сибиреп юып чыгабыз. Ширләмәс өчен инде. ЖЭКкә шалтыратабыз, анда безгә уборщицалар юк, җыештыручылар юк дип әйтәләр. Тәмәке тартуны чикләү турындагы закон буенча подъездларда тарту тыела. Ләкин әлеге канун тулай торакны читләтеп үткән диярсең, чөнки бирдә һәр почмакта нәмәндәй картинаны күрергә мөмкин. Тәмәке төпчекләре һәр кат сайын аларны җыю өчен савытлар да куйганнар, тик алары да тулган. Шәһәрдәшләр үзләре үк шүпли булып чыга. Озакламый әни булырга җыенучы Гөлшат Корнилова да хәзер бу тәртипсезлекне күрмәс өчен урамга чыкмай ягын карый. Бик пешерак безнең подъезд. Андый пешерак подъезд әле безнең бер күргәнебез дә юк. Без монда менә кайчан 13нче елның августтан 13нче елдан торабыз. Мин андый подъезд вообще күргәнем юк. Жумилар, сибермилер, даже уборщица да юк. Тулай торакка хезмәт күрсәтүче Жилкомсервис идарә итү компаниясына шылтыратканнан соң урынга коммуналчылар үзләре дә килде. Нәтиҗәсе тулай торакны җыештырачаклар. Сегодня мы приняли человека после обеда. Без бүген төштән соң җыештыручы алдык. Ул бүген үк бирдә чистарту эшләрен башкарачак. Мин, конечно, үзебезне якламыйм. Значит, подъезд монда вот пычрак, значит, пычрак, ул убираться китәргә тиеш. Безнең бүген кадрлар белән зряда кытлык, дворниклар юк. Значит, тем более менә шу зур бурычлар булгачтан, значит, аларга зарплатаны күтәрергә возможность юк. Бүгенге көндә 8:2 тулай торагында яшәүчеләрнең коммуналь хезмәтләр өчен бурычы 2 миллион сумга якынлаша. Коммуналчылар әйтүенчә, әҗәтләр бирдә тәртип урнаштыруга кумачалый. Тик бер нәрсә ачык, хәзерге заманда беркем дә мондый шартларда яшәргә тиеш түгел. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, яңалыклар. Шоллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Энтузиастлар бульварында ял үтүчеләр саны артты, әмма ел әйләнәсендә торган биотуалетлар һаман да күренми. Быел яз башында ук бульварның ике ягында да торган барлык бәдрәф кабиналарын алдылар. Шәһәрдәшләрнең бәлки яңадан урынына куйырлар дигән өметләре юкка. Гомуми куллану урыннарын нәкъ менә халык соравы буенча алганнар. Сәбәпләрен хәбәрчебез ачыклады. Энтузиастлар бульварындагы бәдрәфләрне якында яшәүче шәһәрдәшләр начар ис килүгә зарланганга күрә алдык дип белдерделәр Үзәк районы башкарма комитетында. Биотуалетлар булмаганга инде айдан артык, әмма хәзердә начар искә зарланучылар саны кимемәде. Бульварда ял итүчеләр кеше йомышларын подъездга кереп эшли. Я бы сказала, что запах... Аның кадәр юк ис бар дип әйтмәс идем, ә менә хәзер биотуалетлар юк. Күп кешеләрдә бөтен домофон ишеген ача торган ачкычлар бар, подъездга еш керәләр. Төп зыян 2:17 йортына килә. Луиза Куркина бирдә 4 ел буе җыештыручы булып эшли. Быел язын подъездда эш бермә-бер артты дип зарлана ул. Хәзер идәннәрне дә атнасына 2 тапкыр юарга туры килә аңа. Чище было, но сейчас вот... Элек чистарак иде, урамда һәр вакыт яшьләр йөри. Биотуалетлар булганда шунда йөрделәр, ә хәзер барлык подъезд ишеге ачык. Энтузиастлар бульварында ял итүчеләр үзләре дә кеше күп йөри торган урынны ни өчен бәдрәфсез калдыруларын аңламый. Сразу туалет нужен. Бәдрәф кирәк, җәмәгать урыннарында һәр вакыт була иде. Особенно яшьләр урамда баштан пиво эчәләр, аннан кирип, шунда мочиться. Даже дворников жалко, шундай эшне һәр көнне җыештырып каралар менә. Үзәк районы җитәкчеләре телефон аша сөйләшү барышында проблеманы чишү юлы бар дип аңлатты. Алар якында урнашкан кафе-ресторан һәм сәүдә үзәкләре җитәкчелеге белән сөйләшүләр алып барган. Әлеге биналардагы бәдрәфләргә бушлай кертергә тиешләр дип аңлаттылар. Әмма күп кенә сәүдә үзәкләре һәм кафе администраторлары бу хакта бездән беренче тапкыр ишетте. Кирүчеләрне куып чыгара алмыйбыз, тик бу хәлне уңай бәяләмибез дип
җавап бирде алар. Кафеда тукланучылар исә бәдрәф эзләп интегүчләрнең хәленә керде. Әгәр мәсәлән баланың бәдрәфкә барасы киләде, мин аны агач төбенә утыртмыйм бит, өйгә кайтып җитәргә ерак, бәдрәфләргә күбрәк игътибар бирсеннәр иде. Әлеге бәдрәфләрне яңадан куймаячакбыз дип белдерделәр Үзәк районы хакимиятендә. Теләкләре булса шәһәрдәшләргә 3/08 адресы буенча урнашкан район администрациясе бинасындагы бәдрәфкә керергә рөхсәт итәчәкбез диделәр. Гүзәл Шихапова, Илнар Харисов, яңалыклар. Җиңү бәйрәме уңайыннан ветераннарны хөрмәтләү бүгендә дәвам итә. Шәһәрнең төзелеш оешмасы җитәкчелеге элекке хезмәттәшләре сугыш ветераннарында кунакта булды. 90 яшьтә булуына карамастан Мария Федоровна җитез генә өендә җыештырып чыга, кибеткә дә барып килә, сугыш чоры вакыйгаларын да яхшы хәтерли. Чәчәк бәйләме һәм бүләкләр алып төзелеш компаниясе вәкилләре ветеран фатирына юл тотты. Мария Васильева бу кадәр кунакларны көтмәгәндә иде. Камераны күргәч бераз каушап калды. Фронтка Мария Федоровна 18 яшендә алына. Элемтәче булып хезмәт итә ул. Бик кыен чаклар булды дип искә ала. Чыбык уралган авыр кәтүкләрне ташу дисеңме? Пулялар астында өзелгән линияларны ялгарга да туры килә аңа. Җиңү турындагы хәбәрне иң беренчеләрдән булып ул алган. Звонят. А я, да, солдату Уланову Мария Федоровна, кто? Передайте победу. А я говорю, какая победа? Я и не знал, что победа-то. А там у нас старшина дядя Ваня был. Я говорю, дядя Вань, говорят, победу объявить надо. А он говорит, да ты что, боец Уланова? Мария Федоровна 10 ел буе Домкор оешмасында хисапчы булып эшләгән. Элекке хезмәткәрләрен, ветераннарны хөрмәтләү оешмада традицияга әверелгән. Җиңүнең 70 еллыгы белән барлыгы 17 ветеранны кутлаганнар. На протяжении многих лет мы помогаем нашим ветеранам как материально. Күп еллар дәвамында без ветераннарыбызга матди ярдәм күрсәтәбез. Алар өстеннән шафлык та итәбез. Өйләрен җыештырабыз, ремонт ясыйбыз, азык-төлек белән тәэмин итәбез. Мария ханымга да ремонт эшләрендә ярдәм итәргә вәгъдә иттеләр. Ветеранга тиздән яңа керү ишеге куячаклар. Өлкәннәр һәр даим ярдәмгә мохтаҗ. Аларны хөрмәт итү бәйрәм кысалары белән генә шикләнмәсен иде. Шола IT паркында роботлар ясау буенча чемпионат үтте. Онда 300-дән артык укучы катнашты. Алар Шола, Алабуга, Тукай, Нурлат, Мамадыш һәм башка районнардан килде. Әлеге бәйге республика күләм булачак ярышларның зона этабы булып тора. Быел бәйгенең биремнәре катлаулы оештыручылар чемпионат 9 номинациядә үтте. Толырак алдагы сюжетта. 1984 ел нәкъ менә бу елны экраннарга Арнольд Шварценеггер катнашындагы фильм чыкты. Онда сурәтләнгән роботларның тиздән безнең гадәти тормышка кереп китүен берәү дә күз алдына китермәгәндер. Әлбәттә, чемпионатта чыгыш ясаган роботларны фильмдагы Терминатор белән чагыштырып булмый. Әмма IT-технологияләр белән мавыгучы балалар һәрвакыт яңа үрләр яулый. То, что может придумать ребенок. Балалар бик кызыклы роботлар уйлап таба алалар. Аларның фикер йөртүе галимнәрнекенә тиң. Балалар үзләрен шикләмиләр. Робототехника белән шөгыльләнү кечкенәләрнең белемнәрен, акылларын арттыра. Алар үз эшләре белән чыгыш ясарга да өйрәнә. Берничә ел эчендә робототехника буенча ярышлар югары дәрәҗәгә күтәрелде. Беренче чемпионатларда нибары 40 кеше катнашкан булса, хәзер катнашучылар саны 300-дән артык. Араларында күп кенә титуллар яулаган уйлап табучылар да бар. Робототехникада мин быелдан катнашам. Быел мин үземнең беренче роботымны җыйдым. Һәм менә бүген конкурста катнашам. Беренче генә ел түгел, икенче ел шөгыльләнәбез робототехника белән. Ярышларда булган бар, монда да булган бар, Казанга да барган бар. Призлардан алганнарыбыз бар. Чемпионат кагыйдәләре катгыйланды. Хәзер алар республика күләмендә оештырылучы турнирныкы кебек дияргә була. Мисал өчен, робот бөтенләй мөстәкыйль булырга тиеш. Бу программалар аңа алдан ук бирелә. Чыгыш ясаганда аларга үзгәреш кертү тыела дигән сүз биремнәрдә катлаулы. В этих соревнованиях он еще, предположим, Кагыйдә буенча робот белгеле бер юл буенча барып савытны алырга тиеш. Моннан соң ул кире урынына кайта. Аннары чираттагы савыт артыннан бара. Робот хәрәкәтләнергә, эш башкарырга тиеш. Бу программаны шактый катлауландыра. Минем җиңәргә шанслар бар, чөнки ул
таба, минем категорияда табырга тиеш, коя барыга һәм барга өчен андагы кубикны үзенә тутырга тиеш. Һәм минем ул коя барысын белә һәм барып җиңә ала. Джеймс Кэмеронның фильмы дөнья күреп 300 ел үткәннән соң кешеләр нинди генә робот уйлап тапмады. Ярдәмче роботлар, җыештыручы роботлар. Күбесе җитештерүдә киң кулланыш таба. Араларында хәтта йорт хайваннарын алыштыручы роботлар да бар. Бәлки киләчәктә ярышларда катнашкан малай һәм кызларның роботы һәркемгә таныш геройның сүзләрен кабатлар. I'll be back. Айгөл Яносова, Константин Величко, Илнар Харисов, яңалыклар. Бүгінгі менә шулар, мен сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Татарстанның халық артисты Виталий Агапов үзенең 55 яшьлегенә җырлыйсы җырларын бар әле программасын тәкъдим итә. Катнашалар Зульфия Тимерова, Гүзәл Хакимуллина, Илсира Зайниев, Гүзәл Назирова, Кама таңнары бию ансамбле. Концертны алып бара Булат Сәләхов.